Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шәрика ла ва әшһәдү анна Мухаммадан абдуху ва расулух саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Аллаһның бөек нигъмәте белән шушы пәйгамбәребезнең хәдисләрен укуны, шушы мәҗлесләребезне дәвам итәбез. Һәм инде Аллаһ субхана тәгаләдән шушы мәҗлесләребезгә бәрәкәт бирүен, шушы гыйлемнең файдалы булуын һәм инде бу гыйлемне безгә каршы түгел, ә безгә файда китерүче гыйлемнәрдән итүен сорыйбыз. Һәм э, бүгенге хәдисләребез инде э, безнең э, суббота көнне тәүхид турында, ахирәт турында укыла торган хәдисләр. Тайып, дәвам итәбез. 946 хәдис ан Анасин радияллаһу анху. Анас радияллаһу анху хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям бер кешегә әйтә, "Әслим. Ислам кабул ит." Кала анни э, кала инни э, аҗиду э, аҗиду ничек? Нам. Инни аҗидуни карихан. Бу кеше әйтә, минем бу эшне эшлисем килми ди. Ягъни ислам кабул итәсем килми ди. Ягъни бу гамәл миңа ошамый ди. Кала әслим. Шунда Аллаһның илчесе әйтә, әслим, ислам кабул ит, ва ин кунта карихан. Хәтта бу сиңа ошамаса дагын, исламны кабул ит ди. Хәтта бу гамәл сиңа ошамаса дагын, исламны кабул ит ди. Хәзер э, аңлатып үтәрбез иншалла. Шейх әйтә, әл-хадис далин галя вуҗуби дагвати иля ислам ва вуҗуби духули фих. Бу хадис исламга чакыруга, дәгъват кылуга һәм шулай исламга керүгә ваҗиб булуына дәлил булып тора. Ва аннаху мусаввиг ва ла узрун ла мусаввига ва ла гузра лиман гурида алейхи ислам ан ярфуда духули фих. Һәм шулай ук ислам Килеп җиткән кешегә ислам турында хәбәр иттеләр икән, бу кешенең исламга кермәскә бернинди аклануы, бернинди сәбәбе юк. Бернинди сәбәбе юк. Нәрсә ул ислам килеп җитте дигән сүз? Нәрсә ул? Менә син утырасың, килде сиңа бер кеше, туганың килде, әйтә, абый, апа, менә безнең Аллаһ бу дөньяны барлыкка китергән. Безне сораячак. Аллаһ субхана тәгалә болай гына безне бу җиргә китермәгән. Ягъни ислам турында сиңа сөйли, Аллаһ турында сиңа сөйли. Һәм әйтә шейх, ага. Фәмән рафада духуле фил ислам атага шайтан. Һәм кем инде исламга керми икән, ул кемгә буйсыначак? Ул шайтанга буйсыначак. Ва рахман һәм Аллаһны Аллаһтан кире киткән кеше булып санала. Ягъни Аллаһка буйсынмаган кеше булып санала. Ва тасаббаба фи гукубатил аҗилати вал аҗилати аллати тавагада Аллаһу биха аса. Һәм инде шушы исламга кермәве аны ул бары тик үзенә нәрсә эшли ул? Ул бары тик үзенә инде бу дөньяда һәм шулай ук ахирәттә э, үзенә газап кына, үзенә газап таләп итә, үзенә газап булуына инде бу дөньяда ахирәттә үзе генә сәбәпче, үзе генә гаепле. Шуңа күрә кайбер кеше исламга керергә курка. Күп ишетергә туры килә, хәзер мин менә исламга керсәм ди, я инде кеше исламда булып, мәсәлән, ул инде үзен мөселманга булып санап, аннары инде хәзер мин намазлар укый башласам, тегесен эшли башласам ди, э, хәзер миңа инде тегесен калдыра кирәк, монысын калдыра кирәк дип, кеше исламнан курка. Чын, чынлыкта исламнан курка кирәк түгел. Ислам ул киресенчә, Аллаһ субхана тәгалә бит исламны ни өчен җибәрде? Аллаһ субхана тәгалә исламны төшерде кешенең тормышын, гомерен җиңеләйтер өчен. Бу дөньяда, ахирәттә. Шуңа күрә кеше исламга керү белән аның киресенчә гомере, тормышы җиңеләячәк. Җанында рәхәт табачак. Шушы тормыштан ләззәт, дөнья бәхете, ахирәт бәхете табачак исламга керү белән. Шуңа күрә э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әслим диде. Хәтта бу сиңа ошамаса да исламга керде. Ни өчен? Чөнки исламга кергәч, аннары син аңлаячаксың, э, монда бер бу бу бар тик сөенеч кенә. Син шушы исламга кергәнең кергәнең өчен гомерең гомерең буе сөенәчәксең генә. Һәм шушы исламга кадәр заяга узган гомереңне э, аңлап, бар тик үкенәчәксең. Нигә шушы гомеремне заяга уздырдым икән дип. Нигә шушы гомеремне заяга уздырдым икән дип. Шулай ук тагын бер бик мөһим мәсьәлә әйтәсе килгән иде. Без, мәсәлән, безнең татар халкында Бүгенге көндә бик күп кеше, э, без инде әлбәттә бөтенебез дә инде мөселманнар булып тудык. Э, безнең инде әти бабаларыбыз, әби бабаларыбыз, әти әниләребез мөселманнар иде. Шуңа күрә э, без дә инде татар кешеләре үзләрен мөселманга саныйлар. Шуңа күрә татар кешеләренә исламга ислам кабул итү дигән сүз бик үк дөрес булмый. Чөнки алар асылда алдан ук мөселман булалар. Шулай бит инде. Э, шуңа күрә татар кешесенә кире э, исламга ислам белән яши башлау дигән сүз дөресрәк була. Ләкин күп кеше шулай ук күп кеше үзен тынычландырырга мөмкин. Мин бит инде болай да мөселман дип. Мин инде бит инде болай да мөселман дип. Әгәр дә чынлыкта бу сүзгә игътибарлап карасак, э, мәсәлән, кеше туа исламда, э, мин мөселман ди. Мин мөселман ди, ләкин Аллаһ кушкан бер нәрсәне үтәми. Диндә булган бер нәрсәне үтәми һәм нәрсә тыелган, нинди пычрак гөнаһлы гамәл бар, аларны эшли уйлап та бирми. Без менә алдагы хәдистә алдык, иманның, йөрәктәге иманның билгесе нәрсә ул? Кем искә төшерә? Йөрәктәге им... А? Йөрәктәге иманның билгесе кайчан син яхшы гамәл эшлисең һәм бу гамәл сине сөендерә. Һәм син начар гамәл кыласың, һәм бу син моның өчен кайгырасың, йөрәгең синең тибенә, кайгыра шушы гөнаһ кылган өчен. Әгәр син бүген э, яхшы гамәл сине сөендерми икән, начар гамәл синең йөрәгеңне борчымый икән, синдә иман, иман, иман юк дип әйтергә була. Димәк, синдә иманның чагылышы синең йөрәгеңдә юк. Шуңа күрә бүген мин мөселман дип йөреп кеше, диндә бер нәрсә эшләмәгән кеше, Аллаһ белән монда галимнәребез төрле сүзләр әйтә моның турыда. Галимнәребез төрле, хәтта гали кайбер галимнәр әйтәләр, намаз укымаган кеше мөселман түгел ди. Кайбер түгел, күп галимнәр әйтәләр, намаз укымаган кеше мөселман түгел ди. Шуңа күрә э, намаз уку түгел, исламда булып бер нәрсә бер нәрсә кылмаган кешене монда бик күп сораулар туа. Әлбәттә, мин аларга тәкфир кылмыйм. Мин аларны кәфир дип әйтмим. Мин Минем игътикадым, минем инануым шундый, әгәр кеше үзен мөселман дип әйтә икән, ул мөселман һәм аның аның халәте Аллаһ Аллаһ үзе генә белә. Аллаһ үзе генә белә. Аллаһ аны сораячак. Ләкин бу э, монда галимнәребез арасында бик күп сүзләр йөри. Бик күп сүзләр йөри. Шуңа күрә, мәсәлән, мисал өчен, мисал өчен, әгәр бүген берәр кеше килеп, мәсәлән, берәр мәсәлән, э, берәр көтүче, мәсәлән, авылда гомер буе, мәсәлән, көтүче булып эшли. Иртәгә килеп мин космонавт дип әйтә икән, ул бит инде космонавт була алмый аннан. Мин космонавт дип кыт әллә кайларга басып 100 тапкыр, 1000 тапкыр кычкырса да бит ул аннан бит космонавт була алмый. Шуңа күрә кеше мин бүген мөселман дип диннән бер нәрсә дә үтәми икән, аның исламында бик зур күп сораулар туа. Ягъни, ә, мин тагын бер тапкыр мин аңа тәкфир кылмыйм. Мин аны кәфер дип әйтмим. Ул мөселман, мин, минем игътикадым, әгәр ул мөселман дип әйтә икән, ул мөселман. Ләкин бу кеше үзе уйлансын. Үзе уйлансын, Аллаһ янына кайткач, ничегрәк булыр икән аның халәте? Мин мөселман дип әйтеп, шуңа күрә без инде шуңа күрә әйтәбез, әгәр дә кеше исламда түгел икән, исламда түгел икән, ислам кабул ит, бу сиңа ошамаса да, аннары шуның ләззәтен табарсың. Һәм шулай мөселманнар, безнең мөселман кардәшләребезгә, безнең татар халкына, башка халыкларга мөрәҗәгать итәбез. Әгәр син инде, әлхәмдүлилләһ, мөселман икәнсең, ләкин диннән бер нәрсә үтәмисең икән, э, Аллаһ юлына бас. Аллаһ юлына бас, дингә якынайн, Аллаһ юлына бас. Э, һәм шунда инде, хәтта бу сиңа ошамаса дагын, һәм шунда инде иншаллаһ, э, иншаллаһ, бу синең ахирәттә дә, бу дөньяда ахирәттә дә бәхет табуыңны, бәхеткә ирешүеңә сәбәп булыр. Я инде киресенчә, әгәр син моны эшләмәсәң, бу, бу инде синең бу дөньяда да, ахирәттә дә газапка дучар булуыңа кайгыга дучар булуыңа, мәңгелек кайгыга дучар булуыңа сәбәп булыр, Аллаһу алям.